Барашагызга да сәламнәр. Сез Татарстанның төп җиде яңалыгын карыйсыз. Узган атнада нәрсәләр булганын сөйләп китербез. Татарстан үз изоляция һәм карантин режимнарын бозу өчен билгеләнгән штрафлар саны буенча лидер булды. Новая газета Административ хакыйдә бозулар кодексының профильле мәддәсе буенча кузгатылган эшләр статистикасын өйрәнеп, иң күп штрафларның Татарстанда язылуын ачыклаган. Бу санда ахыргы түгел, 850 эш әле дә тикшерелә икән. Барлыгы протоколларны 40 мең татарстанлы алган. Монда аңлатмалар арасындагы аерманы аңлый белергә кирәк. Әйе, Татарстанда протоколлар саны күбрәк, әмма бу әле бездә режимне бер дә соңга сукмаганнар дигән сүз түгел. Алайса ничек шулай килеп чыккансың? Татарстанда күбрәк штрафлар сугу максаты торганмы? Әллә полицейскийләр бер дә йокламыйча тәүлек буе урамнарда кизү торганмы? Россиядә олигархлар юк. Кызганыч, мин күптән инде курс ташыма кияүгә чыгалар идем. Быел күрше Белоруссиядә президент сайлаячаклар. Һәм Лукашенко оппозицион кандидатларның чынлыкта Россия олигархлары булуында гаепләде. Бу фикергә каршы Россия президентының матбугат сәркәтибе җавап бирде. Песков әйтүенчә, аңа илебездәге олигархлар турында да, ә бигрәк тә аларның Белоруссиядә нидер эшләп йөрүләре турында берни дә билгеле түгел. Ягъни, бер яктан Песков Россиядә олигархлар юк дип кистереп әйтмәде. Шул ук вакытта аларның барлыгын да расламады. Әдемәк, Россия олигархат транзисторыны беткән, яисә матбугат сәркәтибе илдән иләр барлыгын үзе дә белеп бетермей. Казанда илебезнең тагын 4 шәһәрендә Россия көнендә танылган шәхесләргә багышлап мурallar ясалды. Мисал өчен Иске татар бистәсендә шагыйр Габдулла Тукайның дөньядагы иң зур муралы төшерелде. Татарстан урамы 64-нче йорт фасадына төшерелгән мурал авторы булып рәссам Дамир Бозик санала. Якшәмбе җырчы Хайдар Бигичев муралында ясап бетерделәр. Графитины Хайдар Бигичев урамы 27-нче йорт фасадында да күреп була. Совет районы администрациясендә җырчы иҗатына багышланган тагын бер рәсем булачагын да әйттеләр. Муралны рәссам Азат Алиев ясаган һәм бу аның беренче эше түгел. Җимга көне Казанда җир өстендәге газ сарклагычта шартлау була. Нәтиҗәдә оператор бүлмәсе җимерлә. Җимерекләр арасыннан янгын сүндерүчеләр 2 кешене чыгара, аларның берсе һәлак була. Һәлакәт газны тимер юл цистернасыннан стационар цистернага күчергәндә килеп чыга. Шартлаудан соң янгын да башлана. Анысы инде янда торучы башка цистерналар шартлау белән куркыныч иде. Янгынны сүндерүдә 50 берәмлек техника һәм 150 кеше катнашкан. Бер тикшембе көнне көндезге сәгать 11-дә МЧС хезмәткәрләре янгынның сүндерелүе турында хәбәр итә. Бу атнада коронавирус турындагы яңалыкларны Михаил Ефремов аркыпланга күчерде. Дүшәмбе көнне кич алкоголь һәм наркотиклар кулланган актер машинасында фургон белән бәрелешә. Йөртүчесе соңрак дәваханәдә вафат була. Интернет исә чын асылын күрсәтте. Без күптән күрмәгән шейминг иде ул. Ефремовны подъезд төбендә утыручы әби дә цехта бергә эшләүче хезмәттәш тә гаепләргә ашыкты. Берничә көн эчендә исә әлеге күренеш тә үзгәрде. Халык йомшара төшеп, нәфрәтен мәрхәмәткә үзгәртте. Җимга көнне 12 июньдә Татарстан Президенты Рөстәм Миңнеханов 19 татарстанлыга республиканың һәм Россия Федерациясының дәүләт бүләкләрен тапшырды. Җырчы Салават Фатхетдинов Татарстан Республикасы каршындагы казанышлары өчен ордены белән бүләкләнде. Салават абыйның дәрәҗәле бүләге белән котлыйбыз. Россия хөкүмәте ил халкына авыру туганнарын карашу, эшләү, белем алу яисә дәвалану максаты белән чит илләргә барырга рөхсәт бирде. Бу турыда 8 июнь көнне министрлар кабинетын җитәкләүче Михаил Мишустин белдерде. Хәерчеләр һәм урта класслар өчен берни дә үзгәрмәде, чөнки алар Россиядә белем ала, туганнары иң ерак дигәндә Үзбәкстанда тора. Шуңа күрә, дустым, безгә синең белән кырын гына сәлам бирә. Шундый-шундый эшләр, тора-бара нишләр. Сез Татарстанның төп җиде яңалыгын карадыгыз. Сау булыгыз.